Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün газиз милләттәшләр. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне теләп калабыз. Бүген 27 гыйнвар, атна уртасы, чәршәмбе. Бүгенгә максат итеп куйган һәр эшегез уң булсын. Кызыклы факт: Бөекбритания илендә яшәүчеләрнең һәр эш көне кәһвә эчү һәм көндәлек газета укудан башлана. Без дә сезне Татарстанда нәшер ителүче газета журналларының яңа саннары белән танышып чыгара тәкъдим итәбез. Эфирда матбугат күзәтү сәхифәсе. Матбугат күзәтүнең бүгенге чыгарылышын гыйнвар айында чыккан журналлардан башларга булдык. Һәм әлбәттә инде ыллык буенча Казанлылар журналыннан. Равит Батулла үзенең кинороманын тәкъдим иткән беренче санга. Кинороман дигән аңлашыла әлбәттә зур чорны үз иченә алган, бик күп шәхесләрне, тарихи шәхесләрне үз иченә алган. Батулла теле белән, Батулланың бизәкле теле белән язылган кинороман бик җиңел укыла. Мин укырга яратучыларга рәхәтләнеп киңәш итәр идем. Инде тарих битләреннән, тарихи әсәрләрдән бик якын күрмәгән кешеләрне мин Рафис Корбанның Каргыш повесен тәкъдим итәр идем. Монда шулай ук җиңел тел белән язылган мавыктыргыч повесть бар. Безнең Мирас журналының бу саны да бик бай килеп чыккан. Иң беренче әйтергә теләгән сүзем Болгар заманынан калган шәһәрләр янәшәсенә әлегә өйрәнелмәгән Сувар шәһәр каласы турында. Фәүзия Бәйрәмованың Сувар каласы турындагы язмасы бик күпләргә тарихи белешмә бирер дип уйлыйм. Чөнки без аны Болгарны беләбез, Биләрне беләбез, иштә беләбез, күрә беләбез, ләкин Суварның шуның янәшәсендә генә ул бүгенге Кузнечик авылы турында урнашкан. Ул турыда бик аз беләбез. Менә тарихи мәгълүмат аны турыда. Тарихи димәктән татарның үсеш чорында чыккан китаплары бихисап икән баксан күрсәң. 1901 елдан алып 1917 елга кадәр дә Россия күләмендә татарның 7000-гә якын исемдәге татар китабы басылган. Һәм аның гомуми тиражы шаккатырга әзерләнеп торыгыз 47 миллион. Тик тагын әйтми торганнарда инде татар иң укымышлы халыкларның берсе дип. Һәм әлбәттә инде журналда Индус Таһировның мәңгелеккә юнәлеш дигән язмасын укырга киңәш итәм. Ул безнең татарның борынгыдан алып бүгенгесенә кадәр асыл сыйфатлары һәм әлбәттә инде кире сыйфатлары турында язылган язмасы белән исә калырлык. Симбикә тышлыгына чыгарган Резида Сафиуллина турындагы язмасын. Ничек уйлавы, гаилә традициялары, бала тәрбияләү традициялары, дөньяга карашы, бөтенесе дә Резида әнисе шикелле үк бик эчкерсез җаваплар белән истә кала. Шунда ук тагын бер язмага укырга киңәш итәр идем бу санда Җәлил хәзрәт Фазлыевның төп йортындагы килененең үзенең язмалары белән үлеп алган язмасы. Бик кызык, укырга киңәш итәм. Инде Идел журналы яшьләрчә иҗади яшьләрне шулай җырлый теш алучы, теш табибы турында да бар монда, чигүче җегет турында да бар. Айдар Җаббаров сүз уңаеннан соңгы Хуш авылым спектаклен куючы режиссер. Башыннан азагына кадәр укырлык журнал килеп чыккан. Бүгенгә шулар иде. Киләсе атнага кадәр саубуллашам. Хөрмәтле тамашачылар, әгәр дә сез безнең тапшыруларны вакытында карый алмагансыз икән, бердә борчылмагыз. TRT-tv.ru сайтына Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясының бердәм порталына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта безнең тапшырулар белән таныша аласыз. Шулай ук иң кызыклы сюжетларны безнең Instagram битеннән дә таба аласыз. Без алдагы минутларда йолдызлы Instagram сәхифәсенә тукталабыз. Hayırlı gün. Sizning bilan Yıldızlı Instagram.
Тиздән татар телен һәм татар мәдәниятен виртуаль дөньяда да тоеп булачак. Әмма халкыбызның телен һәм гасырларга сузылган гореф-гадәтләрен саклап калу бездән тора. Танылган татар кинорежиссеры Илшат Рахимбай командасы татар мәдәниятен онытмаска өндәүче ролик чыгарган. Истәлекле бүләкләр. Сәяхәт итәргә яратучылар арасында киң таралган традиция. Башкалабызны да ел сайын түгел, ай сайын яңа, милли, күз явын алырдай үзенчәлекле сувенирлар байыта. Казаныбызда булган һәрбер кунак моны һичшиксез дәлилли ала. Күренекле шәхесләр турында чыккан күләмле, затлы, яңа китаплар дөнья күрә бирә. Киләчәкне кайгыртып, киләсе буынга мирас итеп калдырырдай китаплар белән Галиәскәр Камал театры музее җитәкчесе, Татарстанның халык артисткасы Луара Шакирҗанова таныштырып үтте. Bu kitaplar bizning Татарстанның халык артисты Габделфат Шәрәфиевка багышланган, берсе ул сәхнә өчен туган дип атала, икенчесе аның Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафизов турында. Әлегә сезнең белән мин Алия Саубуллашам. Күңелле мизгелләрне бергәләп күзәтик. Бәхетлеме кеше дөньяда, ай туганда җиргә туса да, бишегендә көлеп ятканда күз тиярлек матур булса да, туган җирен анам димәсә, анам диеп янып кимәсә, чишмә суын учлап эчкәндә йөрәгендә шатлык сизмәсә, нигә туган кеше дөньяга? Интервьюларда еш бирелә торган "Сез бәхетлеме?" дигән сорауга Татарстанның халык артисты Габделфат Шәрәфиев Нәби Дәүлинең әлеге шигырь юллары белән җавап бирә торган булган. Минем кулымда әле яңа гына Луара Шакирҗан тәкъдим иткән китап. Бу китап гади генә бер татар авылыннан, Россиянең интеллигенция бишеге булган Ленинградның театр, музыка һәм кино институтына кереп, мәдәниятебезнең йөзе кашы булган дахи укытучыларда укып, татар милләтенең рухи кыйбласы булган Галиәскәр Камал театрының иҗат труппасына кереп, яраткан театрында 40 елдан артык хезмәт итеп, тамашачы күңеленә кереп калган Габделфат Шәрәфиевнең якты истәлегенә багышлана. Бүгенге тапшыруның мөхтәрәм кунаклары Габделфат Шәрәфиевнең кызы Гүзәл Габдуллина һәм Татарстанның халык артисткасы Луара Шакирҗан белән без Габделфат аганың тормыш китабыннан өзекләр белән танышырбыз. Хәерле көн, исәннәрмесез, хөрмәтле кунаклар. Гүзәл ханым, Габделфат ага сезнең белән чын күңелдән горурланыр иде. Аның исемен, якты хатирәләрен видеоязмаларда гына түгел, әнә менә китап битләренә күчергәнсез. Игътибар итсәк, китапның инде беренче битендә үк Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев бу китапны кулына алган һәр кеше Габделфат аганы гаҗәеп актер, гаҗәеп туган җанлы кеше итеп үзе өчен ачар дип әйтә. Кулыгызга каләм алып, менә шушы китапны язырга утыргачтан, әтигезне тагын нинди яңа яктан ачтыгыз? Рәхмәт Айзилә, бик зур рәхмәт. Менә үзегез әйтеп киткәнчә инде, менә туган җанлы. Туган җанлы, туган кешегә туган итеп шундый якын мөнәсәбәттә булган кеше иде әти. Менә шуңа күрә инде менә китапта шулай итеп төзелгән. Аның беренче өлешендә нәкъ менә аның белән интервьюлар, ниндидер шундый аралашулар булса, икенче өлешендә аның турында хатирәләр, безнең күренекле сәнгать эшлекләре хатирәләре, Илтани Илялова, анда Әзгәр абый Шакиров, Луара апаның Ленинградта укыган хатирәләре, аннан Зиннур абый Хөсниярның, һәм сез дөрес әйттегез, менә аның менә баш кереш өлешен язган, менә шул хәтлек дөрес итеп тотып алган безнең Фәрит абый Бикшәнтәев, аның менә Рабит Батулланың Кичер мине әнкәй пьеса буенча куелган спектаклендәге Миргаян образы аша ничектер үзенә якын итеп калган һәм шушы образны ул язып киткән үзенең мәкаләсендә дә
менә 60 яшьлек юбилей булып үткәндә, шушы нәкъ менә шул яшь вакытта күргән Миргаяны кебек, шундый менә мөлаем, самими, эчкерсез, шат күңелле кеше булып калганын искәртеп үткән. Һәм бөтен китапта менә төрле кешеләр, төрле авторлар иҗат үзләренең каләмнәрен шушы китапка кертсәләр дә, менә бөтен китапта шушы аваздашлык ята. Төп гомуми тон менә нәкъ шушы туганлык хисе белән сугарылган. Аның хәтта кушаматы да бит туган булган, әйеме? Туган абый дип йөртәләр театрда да, туганнары арасында да, дуслары арасында да. Зур харф белән язылганда синең өчен туган. Театр сәхнә өчен туган, нәкъ менә. Исеме җисеменә туры килә тора димәк, әйеме? Шуңа күрә менә аның менә һәрбер менә монда язылган кешеләрнең фикерләре туры килә үз әйткән фикерләре белән. Ул бик мөһим минемчә, менә гомер буе шушы рухи нигезне саклап калу һәм киләчәк буыннарга тәкъдим итү. Габделфәт Шәрәфиевның яшьлек еллары турында сездән дә яхшырак белүче юктыр, Луара ханым. Чөнки без беләбез, бер төркем яшьләр, алар исәбендә Габделфәт ага да сез дә бар, әйеме? Ленинградның, данлы Ленинград дип әйтик инде без аның. Театр, музыка һәм кинематография институтына белем алырга киткәнсез. Әйе, без Питерда укыдык дип язганым да бар минем. Беренчедән мин Гүзәлгә тагын бер тапкыр бу эшне башлап җибәргәненә рәхмәт әйтәм. Аны искә алып, сезнең чакырганыгызга рәхмәт әйтәм. Без әле үзебезнең кече залда искә алу кичәсендә ниятләп торабыз. Габделфәртнең 40 еллык хезмәт иҗаты турында да, 5 ел бергә уку турында да әлбәттә берничә минутта сөйләп бетерү мөмкин түгел. Мин монда чынлап та үзебезнең яшьлек еллары, аның кайбер кызык моментларында Габделфәрт буенча мәкаләмдә, язмамда яздым. Шуңа күрә бу китапны алырга да укырга киңәш итәм безнең тамашачыларыбызга, театр, китап сөючеләргә. Беләсезме, бу китап бит ул мәңгеләштерү дә һәм ничектер күз алдына китерергә дә ярдәм итә. Чынлап та бөтен исәлекләрдән Габделфәртнең бер шушындый сурәте, аның характеры, халкы, кешелеклек яклары күренә, ул бар. Чөнки ул һәркем аны әйтә, бик самими, гаҗәеп талантлы тормышчан актер иде һәм тормышта ул сабыйлыгын югалтмаган бер кеше иде. Хәтта аның соңгы роленең берсе Арбалы хатыннарда ул шундый фаҗигале роль кулак булып сөрлә торган бер бай Шәңгәрәйне уйнады. Минем күзләремә яшьләр килде, шундый трагик. Һәм шул ук вакытта ул сабый иде, һәр нәрсә белән кызыксынучан, менә шундый булып килде ул безнең белән бергә укырга. Бик җиңел сөякле иде, биргә бик ярата иде. Һәм ул бик кешелекле, ул бөтен нәрсәгә ышанучан. Мин аны беләсезме, әти-әнисеннән алган тәрбия икәнлеген аңладым, чөнки Габделәхәт абый белән дә, әнисе Сара апа белән дә без гастрольдә танышкан идек. Алар да шул кадәр кешегә ачык күңелле, шундый керсез күңелле, чиста күңелле, самими кешеләр иде мәрхүмкәйләр. Урыннары җмәктә булсын Габделфәртнең дә. Шуңа күрә менә ул гомере буена 80-нән артык образлар иҗат итеп тә шушы самимилеген, чисталыгын, һәр нәрсәгә ышанучанлыгын югалтмады. Безнең диплом спектакльдә нәкъ менә Габделфәрт булганга алынгандыр. Островскийның күктән төшкән акча дигән спектаклен куйдык без. Анда бөтен персонажлар бик әйбәт булса да, менә бер яшүсмер образы уйнарлык кеше булмаса, менә Габделфәрт аны уйнады. Шундый ышанучан, бер катлы, гаҗәеп бер безнең ул спектакль булмаганда булыр иде. Нәкъ шуңа күрә аны педагоглар бу спектакльне алдылар. Кыскасы, бу китап өчен мин бары тик рәхмәт кенә әйтәм. Урынны җмәктә булсын. Лора ханым, замандашлары Габделфәрт аганы бәхетле артист дип саный. Ни өчен дигәндә, чөнки ул уйнаган һәр образ, ул тудырган һәр образ театр тормышында озын, озак гомерле булып, халык күңеленә кереп калган. Бигрәк тә Әлдермештән Әлмәндәрдәге Мансур образы. Әйдәгез, карап китик әле. Әлмәндәр бабай. Әнтәм алай. Исәнмесез Әлмәндәр бабай. Әйбәт әлем алай. Әлмәндәр бабай. Әнтәм алай. Гөлфирә кайтты әле ул. Акым соң Гөлфирә. Гөлмә инде Әлмәндәр бабай. Күләмәлем алай. Гөлфирәнең кем икәнен әйтмәсәң, мин дә әйтмим. Менә синең анагың. Дөрес әйтмәдең, анагымның кызы. Нәрсәгә кирәк булды сиңа минем анагымның кызы, а? Соң нәрсәгә кирәк дип Болай гына инде Әлмәндәр бабай. Минем анагымның кызы болай гына. Кирәк булса, ничек белән сөйләшеп татырмын, башта үк. Әлмәндәр бабай кайтмадымы ни?
Белмейм. Соң айтайын да Әлмәндәр бабай. Өзің айт, не керек? Айт де, не керек? Айт де, не керек? Ей, кібеген ауыз. Түшмеген. Яратам деген. Шуңа керек деген. Соң Әлмәндәр бабай не эшлибез соң? Қайтқаш та өзім кіріп айтам. Әйтерсеңме? Айтам ағайнақ. Айтам. Ярар Әлмәндәр бабай, әйтерсең. Айтам. Яратам дияр өчен уйларга кирәк түгел, чөнки йөрәк ялгышмый. Яратмыйм дигән әйткәндә генә уйларга кирәк. Бу юлларны Габделфәр абыйның Мансуры әйтә. Эльвира ханым белән Габделфәр ага бик матур мәхәббәтле тормыш кичерә, шулай бит, Гүзәл ханым. Һәм аларны театрда да театрның гашык пары дип тә шундый исем биргән булганнар. Дөрестән дә шулай, менә китапта да урын алган, монда безнең аларга ел гаиләсе дигән шундый бүләкле дипломнар да бирделәр. Аннан соң мәхәббәт һәм тугрылык өчен диплом да бар. Шуңа күрә чыннан да шулай театр кавыштырган. Әнием Актаныш районы Пуш авылыннан, әтием Күкмара районы Яныйл авылыннан. Мин инде кечкенә генә бер бала. Театрда үстем дип әйтергә була. Театр ул зур бер гаилә. Менә гаиләдә балаларга нинди игътибар бар, театрда да шулай. Сине сүзеңне бүлеп, үзеңне үзең мактамассың. Алар шундый Габделфәр белән Эльвира балаларында театрга, сәнгатькә мәхәббәт тәрбияләделәр. Ул бит әле син гүзәл уйнап та үстең безнең театрда. Һәм аның Рәйхан дигән кызы белән Ирхан дигән улы да театр мәктәбендә булачак артистлар. Кыскасы Габделфәр менә шушындый мәхәббәт тәрбияле алган өчен дә аңа бик зур рәхмәт. Аннан соң беләсезме, менә бәхетле үлем, хәерле үлем булсын дигән сүз бар халыкта, име? Ул бит кыш бабай булып, балаларны шатландырып, җырлап, уйнап, кайтып, әз генә ял итим дигән җирдән ролен тотып китте дә барды, аның җаны очып китте. Менә изге кеше ул. Урыны җмәхтә булсын. Әйе, урыны җмәхтә булсын. Дөрестән дә менә сәхнә өчен туган дигән исем нәкъ аңа туры килә. Әле шунысын әйтергә кирәк, менә без инде гаилә турында сөйләп киттек. Эльвира ханым бит ул үзе театрда диктор, тәрҗемәче булып эшләгән. Әйе, алар бергә шушы театраль гаилә корып, мин шушы театрда гастрольләрдә уйнап үскән бала инде. Менә шушы яңа гына карап үткән Шөкет абый Биктимиров, Вера Поминкиналар тәрбиясендә дип әйтим, театр бит ул терәк тә тәрбияче дә, ул кешене формалаштыра да. Шуңа күрә менә шушы театр чыннан да менә мин дә инде шул массаларга кирип киттем. Башта инде Зәңгәршәл спектакле, анда инде уйнамаган артист баласы юктыр. Аннан Шаршин җир Аяз Гыйләҗевнең, Туфан Миннуллинның Әлдермештән Әлмәндәр. Анда да без менә мин шулай да ни өчен менә театр белән бәйләмәдегез тормышыгызны? Ничектер шулай 90-нчы еллар, менә 90-нчы еллар мин татар гимназиясын бетердем. Шушы дулкын беләндер инде тел турында законнар менә монда гамәлгә ашырыла башлады. Аннан соң татар гимназиялары ачыла башлады. Менә мин Марсель абый Салимҗанов та нәкъ менә мин бетергән елны Фәрит абый да Бикшәнтәев курс җыймадылар ничәптер. Аларның уже курслары бар иде ул вакытта. Шуңа күрә мин шушы дулкын белән инде Казан дәүләт университетының татар филологиясе, тарихы һәм гарәп телләре факультетына укырга кирип киттем. Аннан шунда аспирантура тәмамладым әдәбият буенча. Шуңа күрә менә юл шулай минем мәдәнияткә, сәнгатькә менә дәүләт хезмәтендә. Искәртергә кирәк, сезнең бит тормыш иптәшегез Минвали Габдуллин, безнең инде Аяскар Камал театрының әйдәп баручы артисты. Һәм инде балаларыгыз да шул елны сайлаган димәк. Әйе, шулай ук менә Минвали дә безнең театрыбызның хәзер менә Татарстанның атказанган артисты. Шушы безне дә шул ук театр кавыштырды. Шулай ук театр гаиләсе. Театраль гаилә. Театраль гаилә. Менә туебызны да Шамил абый Бариев. Хөрмәтле кунаклар, әйе, чынлап та бик матур, шулкадәр матур истәлекле тапшыру килеп чыкты дип уйлыйм. Безнең әлбәттә Габделфәр ага Шәрәфиевның якты истәлегенә багышланды ул. Бик зур рәхмәт сезгә безнең тапшырубызның кунаклары булганыгыз өчен. Үзегезгә рәхмәт. Алга таба да мондай матур очрашулар насыйп булсын. Амин. Амин. Рәхмәт. Бу тормышта һәрберебез үзенең тарихын яза. 2021 елның 27 гыйнвары һәр барчабызның тормыш китабында матур вакыйгалар белән истә калсын. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезгә хәерле көн теләп саубуллашабыз.